Сәлем дуслар, сіз Татарстанның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгы турында уйламасагыз да була, чөнки менә бүген 1 мартта Рустам Нургалиевич Миннихановның туган көне. Давай кутлап әйт инде. Авыр эшегездә уңышлар телибез сезгә. Шәп кутладымы? Башлыйк. Әйе дуслар, ул хәл кабатланды. Кул Шәриф мәчете фонында чираттагы блогер дәртле биюен башкарды. Бу юлы Фирдус Тимаев төркемендәге биюче кыз булды ул. Үлгән песи өстендә таптанмагачта рәхмәт инде. Казан мэры Илсур Метшин казанлыларга башкарылган эшләре турында яңа видео форматта сөйләде. Алай булса тиздән ул TikTok'та да тәркәләчәк. Мәскәү татарлары татарстанлыларга туган тел белән мәдәниятне саклап калырга үтенде. Рус телендә мөрәҗәгать итте алар. Чөнки Мәскәү татарлары мәдәниятне бит аларга саклыйсы түгел, шуңа татарча сөйләшмиләр дә. Мариилның элеккеге башлыгы Леонид Маркеловны ришвәтчелектә гаепләп 13 елга утырттылар. Утыртканнар инде. Асинова белән Васильева бистәләре шәһәр булып танылырга мөмкин. Бу турыда Яшел Үзән районы башлыгы Михаил Афанасьев белдерде. Дөрес, авырткан аягыңны нишләтергә белмәгән очракта кисеп атырга кирәк. Татарстан космонавтикасы яңалыклары. МКС командиры Бөгелмә егете Россия модуле станциясендәге ярыкны ябыштыра алган. Хәзер Брюс Уиллис белән станциядәге Татарстан герое Габдулла Тукай катнашындагы фильмны көтәбез. Алар барыбер Габдулладан тыш бер нәрсә дә уйлап чыгармаячаклар. Белмим, Вәли булсын. Җәмил, Самат. Вася булмый бит. Мамадыш районында Кытай телен түләүсез укыта башлаячаклар. Районны инвестицион яктан кызыклы итү һәм монда эшләүче индустриаль паркка игътибарны арттыру өчен эшләнелде бу. Кытайлыларны татарча сөйләшергә кайчан өйрәтә башлыйбыз икән? Ни хау, Иванов. Син алай итмәсәң дә булай инде. Узган атна яңалыкларының иң мөһиме Андрей Лобов, Вахитов һәм Идел буе районнары администрациясе башлыгы вазифасыннан архитектура һәм шәһәр төзелеше идарәсенә китте. Аның урынына яшь Марат Закиров килде. Авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнары башлыкларында отставка көтә, менә алар урынына кем киләсен икенче атнада белербез. Казанга Дидье Дрогба һәм Арнольд Шварценеггер киләчәк. Алар 2022 елгы махсус олимпиаданың VIP кунаклары булачак. Дидье Дрогба килгәч инде Рубинда калачак. Шварценеггерны? Шварценеггерны ТНВга алачаклар. Анда барбыр картларны гына җыялар. Хөрмәтле тамашачылар, Артемий Лебедев үз аккаунтында Юлия Навальныйның имеш Германия гражданлыгы алуы турындагы документны урнаштырган. Дөрес соңыннан бу яңалыгын кире какты ул. Хәзер исә без Лебедевның дизайн студиясе Photoshop белән яхшы эшли белүенә инандык. Auf Wiedersehen. Das ist fantastisch. Dankeschön. Кукуруз басуына самолетны утырта алган Дамир Юсупов Дәүләт Думасына киләсе сайлауларда катнашуын кире какты. Бердәм Россия өчүче герой популярлыгында өскә күтәрелә алмаячак димәк. Казан артындагы бистәдә яшәүчеләр 5G вышкасын куярга килгән махсус техникага кымау чаулаган. Соңыннан пар двигательле арбага утырып, Алпавытка барчаны тапшырырга киттеләр алар. Дуслар, узган атнаның төп яңалыклары шушылар иде. Безнең каналда чыккан Рөстәм Нургалиевичка багышланган яңа мультикны карагыз. Сау булыгыз. Тукта. Лайк куегыз. Тукта. Комментарийда языгыз инде. Тукта. Анда мен Киану Ривз булып сөйләшәм, естественно, ярый моны карарсыз, үзегез танырсыз шунда.